Татарстан журналистлар бірлігінде Қазан университеті оқытушысы Юрий Фроловқа бағышланған хәтер күні өтті. Журналистлар ұстазы турында истәлекләр белән хәбәрчебез Мөршидә Җихан уртаклаша. Ұзақ вақытлар университетта эшләгән Юрий Фролов берничә буын журналистлар тәрбияләгән укытучы. Шул ук вакытта фоторепортаж остасы була. Ул беренчедән минем укытучым университет буенча, икенчедән безнең журналистлар берлегенә бик күп файда китергән, бик аның тарихын белдергән, укыган, искәргән, аны безгә җиткергән шәхес. Шуның өчен күчмә экспозиция ясап куйдык. Журналистика музеенда оештырылган күргәзмә Юрий Фроловның шәхси архивыннан әзерләнгән. Onun için мәгънәсендә менә архив кешесе. Ул нәрсә таба безнең төбәк тарихы буенча, университет тарихы буенча, аерым журналистларның иҗаты буенча, барысында аерым шундый картотекалар төзеп, аерым папкаларга тутырып, шундый пөхтәләп язып, шундый классификацияләп куя иде. Аның менә шыматур архивлары безнең кафедрада бүген дә саклана. Аерым, мәсәлән, университетның тарихы аерым елларда һәм фотографияларда. Ул аларны 79 елда аерым бер альбом итеп тә чыгарган иде. Университетның ел язмасы буларак. Зия, Алабуга һәм башка Татарстанның тарихи урыннары белән бәйле фоторәсемнәре басылып та чыга, музейларда да саклана. Әти бик якты, нурлы кеше иде, ләкин бик таләпчән иде дип искә ала балалары. Он был очень требовательный. Әти бик таләпчән кеше иде. Беренче чиратта үзенә, безгә карата, шуңа күрә миндә үз тәнкыйть тә көчле. Гел камиллеккә омтылырга тырыша идем. Әти мактар дип өмет иткән чакларда булды, ә ул киресенчә тәнкыйтьле иде. Әти мәктәбен үтү мине иҗадыйлыкка өйрәтте. Все творческое во мне, это от папы. Он был человек творческий, действительно полностью погруженный в профессию, полностью погруженный в журналистику, неиссякаемой энергии, которая в том числе, наверное, и в какой-то степени отразилась на нас. Биредә аның шәхси һәм иҗтимагый тормышын чагылдырган 100дән артык экспонат куелган. Күргәзмә 28 декабрьгә кадәр эшли. Мөршидә Җихан, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары.